Қалалар Рами Ғариповқа арналған саралар сәнғат колледжында онлайн конференциян башланды. Онда оқу йорты етекшілігі шағирдың классташы, орындағы гәзит хәбәрселәре, дистанцион рәвештә мәдәният бүлеге хезмәткәрләре, бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзалары җәмәгатьчелек аралашты. Флюра Аралбаева Рами классташы турында тик елы хәтерләр хаклай. Ул сарага бик күп фотолар алып килгән. Конференциягә катнашучылар бөек шәхесебездә шагыйрь буларак кына түгел, тәрҗемәсе, хәбәрсе буларак та хезмәтләренә, иҗатына тукталды. Артабан кәңәшмәгә катнашучылар Рами Ғариповтың бюстына сәскә һалу өчен БДУның Сиба институтына юлланды. Институт етәкчелеге уку йортында башкорт халкының ардаклы шәхесләренең исемнәрен мәңгеләштерү буенча эзмә-эдлекле эш алып барылуын һәдәф итеп алды. Әйткәндә, 2008 елда Сиба институты алдында республикала тәүгеләрдән булып Рами Ғариповка бюст куела. Рами Ғарипов исеме башкорт халкы өчен иң зур изге исемнәрнең бере. Ул башкорт милләтен күтәрүсе, башкорт милләтен алга алып барусы шәхесләрнең бере. Ул үзенең бөтә тормышы, яшәеше, бөтә үзенең эшмәкәрлеге менән, иҗаты менән башкорт халкының ниндәй халык икәнен күрсәтүсе дип мин баһа бирелнем. Ул үзенең шигырьләрендә, әсәрләрендә газеллеккә өндәй. Менә башкорт халкы үзенең шундай зур сифаты бар, газел халык. Шул газеллекте ул бөтә шигырьләрендә, әсәрләрендә алып бара, ул үзенең тормышында да шул газел булып көрәшеп яшәгән. Беренче 5нче курс студентларының дөйем астык дәресендә Башкортстанның халык артистка Зифа Баязитова катнашты. Зифа Гаяз кызы шагыйрь менән булган очрашудагы истәлекләре белән бүлеште. Наил Гаетбаевның Түн әсәрендә Рами Ғарипов образын тудыру турында һөйләнә. Bundan тыш уку йортында китаплар күргәзмәһе оештырылды. Укытучылар һәм хезмәткәрләр арасында Рами Ғариповты укыйбыз флешмобына кушылды. Мин халкымның сәскә күңелен, бақыртындай Янымда елардан хуш ерле бергә коямын. Шуңа мин белән бер кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көчле ул байлар, яманлар, кәм күрер тикуна кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Шатман. Шундай бүтәгезгә зур рәхмәт, шул хәтле итеп, зур итеп аны зурлаганыгыз өчен вакытында нык зурлап өлгерелмәне. Хәзер булһала зурлагасын зур рәхмәт, хатынына зур рәхмәт. Һәман оның турында уйлаган өчен балаларына. Сара азагында барыһы ла шагыйрьнең бюстына тирес сәскәләр һалды. Фәрваз Рафихов, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңалыктар.